Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Казанда зур вакыйга. Бу көннәрдә Татарстаннан һәм Россия төбәкләреннән 800-гә якын татар эшмәкәре башкалабызга җыелды. Алар форумда үзара фикер алыша, тәҗрибә уртаклаша һәм әлбәттә дуслаша. Татар эшмәкәрләренең кайберләрен без студиябезгә дә чакырдык һәм бүген бездә кунакта бик кызыклы гаилә. Ире дә, хатыны да эшмәкәр. Алар Удмуртиядән, Можга шәһәреннән Гөлфия һәм Илгизәр Хәсәновлар. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Исәнмесез. Әлбәттә, иң беренче сорау, Казанга нинди хис-кичерешләр белән килдегез? Казан безнең туган җир дисәң дә ярый. Без үзебез чыгышыбыз буенча Татарстаннан. Кайсы районнан? Мен Күкмара районы Купка авылында туып үскән кеше, зур садык мәктәбен тамамладым. Казан химико-технологический институтка кіріп укыдык. Анда шуннан соң инде распределение буенча төрле җирләрдә эшләргә туры килде. Без элегрәк Новосибирскә тордык. Яшьрәк вакыт ул чагында 24 яшь. Гел татар кешесе эзләп йөрибез теге. Яныбыз татар ягына якын кайтасы килде. Кайтканнан бирле Илһам Шакиров килгән шул. Менә шул вакытта Илһам Шакиров белән дә таныштык. Нишләп йөрисең монда Новосибирскә? Кайт Казанга ди Илһам Шакиров. 73 елны теге гасырда Можга шәһәренә килеп урнаштык. Шуннан соң инде мин һаман бер җирдә эшләдем. Можга лесокомбинатында. Аннан соң инде теге үзгәреш җилләре булды. 93 елны предприятие акционироваться итте. Акционироваться иткән вакытта предприятиедә 1500 кеше эшләде. Хәзер предприятие югары механикалаштырылган. Без аякта басып калдык. Хәзер предприятие алга таба дәвам итә һәм алга үскә таба күтәрелә. Гөлфия ханым, сезнең белән танышып китегән. Ә сез кайсы районнан? Мин Татарстаннан, Арча районыннан, Түбән Мәтәскә авылыннан. Мин Казанда эшләдем, укыдым, эшләдем. Торговый институтны, Сәүдә институтын тәмамлап. Соңыннан кайттык инде мен шул Можга шәһәренә. Ну, безнең күңел һәр вакытта Татарстан. Уйлыйбыз татарча, башта татарча, аннан гына сөйли башлыйбыз. Бик барасы килгән име татар конгрессына. Кешеләр белән танышырга бер мәртәбә барган инде монда. Әйтегез әле, менә форум дип әйтәбез бит инде, танышу мәйданы, бу аралашу мәйданы, тәҗрибә уртаклашу мәйданы дип әйтәбез. Ә чынлыкта беренче тапкыр форумда булганнан соң сез аның файдасын үзегез тойдыгызмы? Иң элек горурлык хисе күңелгә килә. Койда теге төрле регионнардан килгән татарлар үзләренең эшләрен күрсәтеп сөйлиләр. Татар койда гына эшләмәсен, ул мактаулы һәм сыйфатлы тырыш халык. Шуңа күрә шу горурлык хисе белән кайтасың. Телефоннарны бер-береңгә бирәсең, аннан соң сөйләшү мәсьәләләр башлана. Кисәк кенә ул бер вопростар решать ителмәй бит инде. Ансы шулай, ләкин менә сез үзегез, Илгизәр әфәнде, сез бит инде агач эшкәртү, җиһазлар ясау белән шөгыльләнәсез, сезнең оешмагыз. Менә сез үзегез өчен ниндидер шушындый ачыктан ачык дуслашу, аралашу, бәлки элемтәләрне ныгыту мөмкинлекләрен таба алдыгызмы? Әлбәттә, узганында без килгән вакытта Төркия вәкилләре килгән, төрек вәкилләре иде. Ул чагында Елабуга икътисади зонада завод төзү мәсьәләсе булганда, безгә ул чагында тәкъдимләр ясадылар. Без шимал куярга тиеш, шул оешмага андый мәсьәләләрдә каралды. Үз чорында без аларның продукциясын сатып алабыз. Менә бит ничек әйбәт, бу инде сезгә сәүдәне тагын да җәелдергә мөмкинлек биргән дигән сүз эшегезне. Аларның продукцияләре чынлап та сыйфатлы, конкурентоспособны дип әйтәбез инде. Гөлфия ханым, сез эшмәкәр буларак нәрсә белән шөгыльләнәсез? Без азык-төлек пешерәбез инде, ипи, төрле 20 әсәр төрле ниләр, печенье, кондитерские чәй ризыклары, тортлар,
пешерәбез инде. Без иң ярата торган ризыклар, көн сайын куллана торган ризыклар, менә миңа кайчан булганы 55 яшьтә мин с нуля ачтым предприятиене. Менә бит ничек, сез шушы эшмәкәрлеккә тотынганда, сезгә инде 55 яшь. 55. Бер Хәзер кашын да соң түгел. 60 яшьтә ачтым икенче предприятие ачтым. Менә бездә ике предприятие. Хәзер мин бу ел менә җәйкене була миңа 55 ел стажга. Әйтегез әле, менә 55 яшьтә дә шушлай эшмәкәрлеккә кирип китү өчен иң беренче чиратта нәрсә кирәк? Йөрәк кирәк, баш кирәк. Акча гына түгел. Юк, ул вакытта акчалар бик түгел. Ул вакытта кредитка алып, 218%-ка, 218%-ка кредитлар алып, шулай итеп түләп башладык. Ул вакытта бик авыр иде. Кыюлык кирәк иң беренче чиратта. Иң кыюлык кирәк иде. Аннары нәрсә кирәк? Аннан соң әле мин быел миңа 72 яшь. Мин әле әйтәм кызга, әйдә, сөт заводын ачабыз, ни ачабыз. Башта уйлар күп. Әле кирәк шундый, менә яңадан нәрсәдер можно ачарга, мин аны 200% уверенно мин аны эшли алам. Менә бит ничек, җитештергән товарыңны вакытында урнаштырырга кирәк, вакытында аны сатырга кирәк. Менә мин хәтерлим, узган елларда, моннан берничә ел элек читтә яшәүче милләттәшләребез, менә эшмәкәрләр, алар әйтәләр иде, без товарны җитештерәбез, ләкин без җитештергән товарны сата алмыйбыз, Татарстанга кертә алмыйбыз дип. Менә хәзер бу мисал өчен сезнең өчен хәл ителгән мәсьәләме? Сез кертә аласызмы үз товарыгызны Татарстанга? Татарстанга керәбез, Менделеевскка керәбез без. Менделеевскда, Елабугада бирәбез. Үз товарыгызны сату өчен, менә шундый клиентларны табу өчен нәрсә кирәк иң беренче? Иң элек сыйфатлы товар товар кирәк, азык-түлекне пешерергә кирәк, сыйфатлы, анда берни добавкасыз, натуральный булырга тиеш. Кешедә ышаныч туырга тиеш. Кешедә ышаныч туырга тиеш, тәмле булырга тиеш. Аннан менә без барып кайтып, беренче форумга барганда, без шуннан чаллының уны алабыз, шулай. Аннан Казаннан продукция полуфабрикатларны алабыз инде. Без киләсе елга республикада Тайсырның 100 еллыгын бәйрәм итәчәкбез. Менә аңа хәзер әзерлек көннәре бара. Шушы бәйрәм юбилей уңаеннан эшмәкәрләргә безнең Милли шура рәисе Васил Гаязович тәкъдим ясады. Чит төбәкләрдә булганда да сез Тайсырның 100 еллыгы дигән логотипны үзегез җитештерә торган товарларга куя аласыз. Һәм бу безнең татарлыкны да күрсәтә, бу товарның сыйфатын да күрсәтә дип. Менә сез бу тәкъдим турында ишеткән идегезме? Әгәр дә инде ишетмәгән булсагыз, яңалык булса, бу очракта сез бу логотипны куяр идегезме? Куярык. Без татар халык ашларын пешерәбез. Чәк-чәкләр, гөбәдияләр, пироглар анда гел пешерәбез без шундый. Удмуртиядә татар ризыкларына башка милләт вәкилләренең мөнәсәбәте ничегрәк? Әйбәт алалар, әйбәт. Татарлар өйрәнделәр инде, урыслар, удмуртлар өйрәнделәр. Татар ризыкларын ашарга да беләләр, пишмакларны, кыстыбыйларны, барсын беләләр. Гаиләдә ир дә, хатын да эшмәкәр булу ул җиңелрәкме, әллә инде катлаулыракмы? Андый әйтем дә бар бит. Менә ир баш булып, хатын муен булса, яшәп була, башны епте. Хатын муены ныклы булган чакта гына ирнең башы була биектә. Нәкъ шулай. Ләкин бер йортта, бер гаиләдә ир дә җитәкче, хатын да җитәкче булганда, ул ничегрәк соң, кем баш, кем муен? Ир баш. Барыбер баш. Ир баш инде. Ир баш. Ул бөтен үзенең хисләре белән ул баянчы, җырлар яза, шигырьләр миңа менә бүләк итә. Безнеңдә 15 ләп баян.
Yaşanıdımdan yüreğime şaşkınlar kodlamadı. Şimdi yaşlar uzi şaşak dilektir sana. Şimdi yaşlar uzi şaşak Можгада бернинди чарада İlgizer abi siz Илгизәрдән башка үтмәй. Ул инде это безнең Можганың визит карточкасы Визит татарларның карточкасы, да. әйбет. Менә шушлай Казанга килеп, үзегезнең хезмәтегезне күрсәтә алган өчен, чит җирләрдә дә шын татар булып, матур итеп, үрнәк булып башка милләтләргә дә яши алганыгыз өчен без сезгә бик зур рәхмәтне белдерәбез. Сезнең татар эшмәкәрләренә, гомумән милләттәшләребезгә нинди теләкләрегез бар? Курыкмыйча, алга барырга. Яңа менә чит илләрдән алмаска кирәк, шул продукцияларын җитештерергә тырышырга кирәк. Мин менә авылларда безнең правительствога әйтергә менә авыл халыклары шундый начар бит инде алар, акчалары юк. Менә анда бит инде птиц фабрикалар, шунда ук сөт җитештерәләр, шунда ук молочник ниләр, сөт заводлары оештырырга була. Авылларда менә әйтергә, шунда эшмәкәрләрне булдырырга кирәк. Авылларны күтәрергә кирәк. Татар телен саклап калырга кирәк. Татар мәктәпләре ачылсын авылларыбызда. Татарлар элек-электән сәүдәгәрләр бит алар. Элек-электән шуңа күрә алга барырга курыкмыйча эшләргә кирәк, кредит аласың. Әкрен эшләп аякка басырга кирәк. Басасың да. Хөрмәтле милләттәшләр, сез очрашу урыны Казан тапшыруын карадыгыз. Бүген безнең тапшыруыбызда Удмуртияның Можга шәһәреннән килгән татар эшмәкәрләре Гөлфия һәм Илгизәр Хәсәновлар иде. Тапшыруны Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булышабыз.